Hayırlı kеш, hürmetli televizor караучылар. НТР каналында сіз күн темасы тапшырын қарайсыз. Студияда Гүлназ Кашаева. Бүгін біздің студия қонағы язушы прозаик, драматург, публицист Фатхулла Абдуллаулы Абдуллин. Hayırlı kеш, исәнмесез, Фатхулла абай? Исәнмесез, hayırlı kеш, hürmetli тамашачылар. Бүгінгі күнде сіз 14 китап авторы. Дистеге якын пьесаларыңыз бар. Бұлардан тыш публицистик мақаллар һәм рецензиялар. Доны дөньяга таралган җидгән шишмә әдәби музыкаль кичәләрнең сценаристы да. Иҗат юлыгыз кашан башланды сезнең? Иҗат юлы бик ерактан башланды. Мен инде 6-нчы сыйныфта укыганда безнең татар теле әдәбияты укытучысы безгә укучы балаларга шигырь язып килергә задание бирде. Менә шуннан инде һәр кем булдыра алганча тырышып язып алып килдек. Шул шигырьләр арасында минем шигырем иң яхшысы дип табылды. Һәм ул инде безнең Мөслим районы газетасында басылып та чыкты. Шуннан соң инде миңа шагыйрь кушаматы бирделәр. Шулай итеп мин әдәбиятка тартылдым дип әйтергә мөмкин. Аннан соң инде үземнең дә менә шушы әдәбият, сәнгать, тарих белән кызыксынуым да бу иҗатка этәрде. Бу инде сәхнә әсәрләренә килгәндә без инде мәктәптә укыганда, аннан соң да шушы үзешчән сәнгать түгәрәкләрендә спектакльләр куеп йөри идек. Менә шул күрәсең театрга мәхәббәтне уяткандыр. Шул сәбәпле инде минем драма әсәрләрдә барлыкка килгәндер. Булай инде проза әсәрләренә килсәк, инде ул минем шулай ук мин инде Урта Азия якларында йөреп кайткан кеше буларак, аннан инде менә шушы Түбән Кама шәһәренә кайтып, әле мин кайтканда монда шәһәрдә трамвайлар йөрми иде, арыш басу аша без эшкә җәяү йөри торган идек. Һәм шул мин инде беренче Түбән Кама шәһәренә беренче трамвайлар җибәрүем белән дә горурланам. Һәм мин инде 40 елдан артык, әйткәнемчә 40 елдан артык шушы Түбән Кама төзелешендә эшләгән кеше буларак, төзүчеләрнең фидакар хезмәте, алар инде алны белмәйчә эшләгән шушы төзүчеләрнең хезмәте мине әлбәттә шушы тагында каләм кыштырдатырга этәргеч бирде. Алар турында әлбәттә башта мин инде шул мәкаләләр, очерклар яза башладым. Һәм минем беренче китабымда менә Көмештән кәле нигез дип атала. Монда күренгәнчә менә теге баш экраннары, манаралы экраннары инде татарча әйткән вакытта. Менә шуннан инде алга таба мин инде хикәяләр һәм күләмлерәк әсәрләр, повесть шикелле күләмле әсәрләр яза башладым. Фатхулла абый, быел сез бик зур уңышка лаек булдыгыз. Сезгә быел Түбән Кама шәһәренең мактаулы гражданина исеме бирелде. Бу чыннан да сезнең хезмәтегезгә, сезнең сәнгатегезгә, иҗатыгызга бик зур бәя, шулай бит? Мөгаен шулайдыр, чыннан да ихлас күңелдән менә бу булсынга шушы эшләгән кеше буларак һәм шушы ял вакытларын, аннан соң шушы буш вакытларын файдаланып иҗат иттүем ике яктан да шушы мактаулы гражданин исеме бирергә лаек дип тапканнардыр дип уйлыйм мин. Әлбәттә, минем өчен бик куаныч, бик күңелле күренеш. Ул инде үзенең хезмәтеңне бәя бирсәләр, ул бит кешене күңелле, кешене канатландыра торган әйбер. Быел тагын бер зур уңышыгыз бар. Бу Саҗидә Сөлейманова әдәби премия лауреаты булдыгыз. Аның турында да бераз сөйләп китсәгез иде. Мин инде Саҗидә Сөлеймановага кадәр менә шушы шәһәребезнең 55 еллыгы уңайыннан әдәби конкурс игълан ителде. Анда шул проза, поэзия һәм драматургия буенча. Менә без фәкыйрегез шушы драматургия жанры буенча беренче урынга лаек дип тапканнар жюри әгъзалары. Һәм бу да минем өчен куаныч булды.
Ondan soň indi menä bu Sajida Süleymanova pремиясы ol ansa indi. Tagында күләмлерәк масштабтагы бер ул республика күләмендә танылу дигән сүз. Ondan soň ул республика күләмендә менә язылган әсәрләр. Менә ул Шул бурысы дигән китап минем иң күп укылган китаплар рәтендә булды. Шул сәбәпле әйтергә кирәк, ул гына да түгел, башка китапларымда укучылар тарафынан җылы кабул ителде. Шул сәбәпле мин инде бу Саҗидә Сөләйманова премиясенә лаек дип тапканнар. Минем өчен иҗатымны бәяләү дип кабул иттем. Бу да мине бик иҗатка дәртләндерә торган гамәлләрнең берсе дип саныйм. Фәтхулла абый, сез бик актив тормыш рәвешен алып барасыз. Әлдә һаман тамашачылар белән очрашулар үткәрәсез, шулай бит. Һәм инде яшьләрне дә әхлакый, рухи тәрбия бирергә туктамыйсыз. Менә илһамны иҗат итәргә каян аласыз? Ул менә кешеләр арасында йөрү, тарих белән кызыксыну, менә актив тормыш алып барырга этәрүче сәбәпләр. Дөньяда гел теге ак төсләр генә түгел, кара төсләр дә барлыкка килә. Көн шулай ук шалт аяз гына булып тора алмый. Аны күк йөзендә болытлар каплый. Менә шуңа күрә инде тормышта булган кимчелекләр, яки менә алар өчен борчылу, менә барысы да иҗатка да, җәмәгать эшләренә дә менә шу эшләргә этәрә инде алар. Ул битараф әйткән бит бер галимиясе. Битарафлык ул җинаяттән дә күбрәк зыян китерүче кеше дигән. Битараф булган кеше. Җинаят ясаган кеше бер җинаят ясый. Битараф булган кеше явызлык күрсә дә әйләнеп үтә. Урлашу күрсә әйләнеп үтә, күрмәмешкә сарылыша. Менә балалар рәнҗетүчеләр, яки анда хатыны белән ызгышу. Кыскасы, тормышта бит тормыш катлаулы. Аны бит шуннан да сикәлтәле юллар, сикәлтәле еллар аша үтәргә кирәк. Менә шунда инде шыратасың да менә шундый явызлыклар белән. Шулар белән кулдан килгәнчә көрәшергә тырышасың. Ничек көрәшәсез? Менә ничек? Менә шушы беренчесендә аның әлбәттә җәмгыятьтә менә безнең иҗтимагый оешмалар бар безнең. Менә мин бүгенге көндә комитетлар берләшмәсендә, Аксакаллар шурасында һәм җидегенче шимәнең хутсовет члены и шәһәрнең топонимика комиссиясенең члены. Менә 4 җәмәгать эшләре алып барам. Менә шунда үз фикереңне әйтәсең. Менә шушы мин инде күп мәртәбәләр әйтәм, менә шушы беренче шәһәргә, бер шәһәр Түбән Кама шәһәренә беренче нигез ташларын салган Кәрим Вәлиуллин бер шәһәрнең бер урамына аның исемен бирергә кирәк дип. Менә яки менә үзебезнең бу Татарстан икән, урам исемнәре шәһәр килгән кешеләр күрсеннәр, бу чыннан да Татарстан җире икәнен белсеннәр. Татарча язмалар мәсәлән. Алар шулай күңелгә теге бер шу хисләре уята. Дөрес илмә такталар, дөрес язылмаган урыннар бар. Менә анда инде топонимика комиссиясендә без әлбәттә карыйбыз, әйтәбез, менә шуга алар барысы да теге тормышка битараф булмаган кешеләр тарафыннан эшләнә торган эшләр бу. Димәк, сез дөрестлек белән керешкәндә шуңардан илһам аласызмы? Илһам көч алам мин. Көч алам. Чөнки ул нене каршылыкны җиңәсе килә. Җиңәргә тырышасың. Менә шул, менә анда минем сикәлтәле еллар романында. Оғыл баласы шул теге алар инде озын берлеге дип килгән кешеләр, шуларның йогынтысына бирелә бит ул бала башта. Аннан инде ул ахыр чиктә үзе асылына кайта әлбәттә. Ул гына түгел, анда 4 яссылыкта вакыйга бара. Анда ул сикәлтәле еллар романы турында кайтып сөйләгәндә, шул орыгнабор белән Юрбовкага килгән, озын берлеге эзләп килгән кешеләр арасында. Аннан соң прораблы начальник участоклар.
Ondan soң анда уже министрлар арасында да берлешләр. Менә ул Мәскәүгә уровенендәге җитәкчеләр дә бар анда тасвирланган. Аларның менә кыңгыр эшләре, ул кыңгыр эшләре дигән аңлыйсызмы? Менә ул турында яздым мин анда. Вот ул һәм карьеристлар бар. Әйе. Карьерист кемнедер этеп төшереп аның урынын алмакчы була мәсәлән. Баш өстеннән бара торган кеше. Баш менә шундый кешеләр турында да яздым мин. Вот анда аны эшли, ул инде өлкәнәйгән, картая башлаган. Вот тизрәк аның урынын аласы килә. Әле анда ул партком секретарьлары да бар. Вот менә кыскасы ул бик кызыклы язмышлар анда тасвирланган. Мин шул төзүчеләр турында әле Татарстандагы шул шәһәрләр үсеп чыкса да алар нефтчеләр турында 2 әсәр бар. Менә ул Гариф Ахуновның Хәзинә романы, аны кинода төшерделәр, анысында әйтеп үтәргә мин. Һәм Шамил Бекшүринның Каты тукым дигән нефтчеләр турында. Һәм нефтчеләр турында бүтән әйбер әлләни югал ул. Менә мин кемгә сөйлим серләрем. Инәк менә шушы анда тоже нефтчеләр арасында да озын берлек эзләп килүчеләр була. Булган. Мин инде чөнки нефтчеләр белән танышып, алар белән аралашып, бутамас өчен, шторм белән штельне бутамас өчен дигән шикелле, миңа төзүче кеше буларак торбалар, анда насослар һәм башкалар турында якын инде, алар күпмедер дәрәҗәдә миңа якын алар. Шулай булса да, бурильщик кешенең ничәлекләрен белергә кирәк иде. Мин шуңа Әлмәткә барып, анда бурильщик булып эшләгән кешеләр белән танышып, шуннан килеп чыкты ул менә кемгә сөйлим серләремне дигән повесть. Рәхмәт. Аны әле белгән кешеләр дә, мине белгән кешеләр әйтәләр, Фаткулла би, син кайчан бурильщик булып эшләдең? Шул кадәр белеп язгансың бу диләр. Сез аны язганда, языр алдыннан ничектер белешәсезме? Әлбәттә, шуны әйтәм бит, менә Әлмәт бурильщик булып эшләгән кешеләр танышып, аның бит бөтен ничкәлекләрен белергә кирәк. Аннан соң бит кеше язмышларын да күрсәтергә кирәк. Ул теге әйләнә, ул кызык түгел укырга. Анда яшьләр килә. Яшьләр бар җирдә мәхәббәт бар. Аралашу бар, Вот, инде ишен ташлап, анда якындагы авылга бара инде ул җегет. Анда бер яшь җегет бар. Вот, аны тукмап кайтаралар, авыл малайлары, конечно, бер кызга күзе төшеп инде. Кыскасы менә. Сез аны үзегез уйлап чыгарасызмы? Бу әсәрләрне, пьесаларны? Или булган хәлме ул барса? Чөнки ул тормыш тәҗрибәсе бик зур ярдәм итә. Чөнки мин тормыш тәҗрибәсе бит, Аллага шөкер, 40 елдан артык шушы Түбән Кама төзелешендә эшләгән кеше. Аннан алда мен Үзбәкстан якларында, Кыргызстанда, мәсәлән, зур төзелешләрдә эшләдем. Тактагульский киз. Менә ул инде миңа бик ни тәҗрибә бирде. Менә платинаны менә карагыз, 200 метр, 210 метр биеклегендәге платина. Андый платина юк ит ул. Без Шалыда да бер 50-60 метр микән биеклеге аның шул чама инде. Хәзер төгәл әйтә алмыйм. Һәр хәлдә менә шундый зур геслар төзелешендә эшләгән кеше буларак, мин инде анда тоже төрле категория кешеләр. Вот, ул әгәр дә җибеп торсаң, синең муеныңа менеп атланалар, үзләре диктовиттәргә мәгълүматлар. Син уже принципиаль булырга тиеш, җитәкче кеше булгач, син мин инде техникум бетергән, ул чорда инде техникум зур белемгә ия дип саналалар инде. Шуңа күрә мине сразу инде техникум бетергәч мастер итеп куйдылар. Шулай дальше киттем инде мин. Фатхулла абый, сезнең теләкләр безнең тамашачыларыбызга. Тамашачыларга минем әйтер сүзем шул. Бүгенге көндә безнең Россия күләмендә җанисәп алу бара. Шуңа күрә һәрбер милләт, һәрбер татар баласы, һәр татар кешесе курыкмыйча үзенең татар икәнлеген шушы анкеталарда язсын һәм уларның язганлыгын тикшерепсен иде. Менә шул барыгызга да исәнлек, саулык. Бу коронавирус дигән зәхмәткә бирешмәгез, исән-имин булыгыз. Фатхулла абый, сезгә бик зур рәхмәт. Безнең студияга килгәнегез өчен безгә шундый кадерле. Бик зур рәхмәт сезгә шушы әңгәмә өчен, чын күңелдән. Сезгә рәхмәт чакырганыгыз өчен.
Қадірлі тамашашылар, есігізге төшерәм. Бүгін біздің студия қонағы болды. Язучы, прозаик, драматург, публицист Фатхулла Абдулла улы Абдуллин. Ихтибарыгыз үшін сізге бик зур рәхмәт. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.